Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолыга тогын 2 мәктәп һәм 4 балалар бакчасы кирәк. Яңа уку елы Яршолыда ничек узачак? Россия һәм Татарстан артистлары чыгышлары, күңел ачулар һәм салют республика көнендә шолы халкын тагын ниләр көтә? Шолыга тагын 2 мәктәп һәм 4 балалар бакчасы кирәк. Бу хакта бүген хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә шәһәр мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, быел шәһәрдә 65-нче комплекста белем бирү учреждениесе төзелә. Башкалар кебек үк ул да яңа уку елында ук үз ишекләрен ачачак. Тантаналы линейкалар кайчан узачак һәм беренче дәрес нинди булачак? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Быел мәгариф учреждениеләрнең ишекләре 2 сентябрьдә ачылачак, тантаналы линейкалар узачак, шуннан соң тынычлык дәресе үткәреләчәк. Пищеблоки отремонтированы, все нормально? Пищеблоки отремонтированы, на сегодняшний день Роспотребнадзор вышел, выходит, то есть они принимают это. То есть все школы обратились, работа идет. Шолы мэр Наил Мәгъдиев белем көне алдыннан кисәтүләрне бетерергә туры килмәсен өчен барлык эшләрне вакытында башкаруны сорады. Заранее, за неделю все знали. У кого там какой скол посуды, у кого там потолок не покрашенный, у кого не хватает санитарных книжек. Ну, все это уже знаем уже, прошли же уже. Вот эти примерно вопросы, так ведь, да? Да. После капитального ремонта пищеблоков сейчас проводится лабораторное исследование, отбирается вода питьевая и воздух в закрытых помещениях. В общем, вы штатно все проводите. Все проводится. Яңа профиле 42-нче лицейга килгәндә, онда да барысы да әйбәт дип хәбәр итте мәгариф идарәсе җитәкчесе. Рөстәм Хуҗин сүзләренчә, педагогик коллектив инде формалашкан, эш штат режимында бара. Минимум необходимы 2 школы. В Замеликесе, в 72-м, да? Комплексе, вновь строящемся. И 4 детских садика. Иначе мы будем в очень сложном положении. Әйтик, 65-нче комплекста тагын бер белем бирү учреждениесе төзелмәгән булса, 42-нче мәктәптә укучылар инде 3 сменада укырлар иде. Аның проект куәте 1224 укучыга исәпләнгән, әмма анда 2700-дән артык малай һәм кыз укый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мастер-класслар һәм маркет Яршолыда синең чират форумы узды. Ул Нур яшьләр үзәгендә оештырылган иде һәм республиканың төрле районнарыннан 350 катнашучыны җыйды. Алар өчен 3 майданчык булдырылды. Ачык квори һәм квиз, сценарийлар эшләү буенча хакатон һәм яшьләр белән эшләү буенча белгечләр үстерү программасы. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Синең чират яшьләр форумы мавыктыргыч мастер-класслардан башланды. Балалар үзләрен арт-тренингка, хуш исле шәмнәр, муенсалардан сумкалар ясауда һәм открыткалар ясауда сынап карадылар. Я делаю открытки в стиле линогравюры. В целом, эта техника довольно простая. Для того, чтобы принять участие, просто нужно прийти, и я вам все покажу, расскажу. Это довольно интересно и весело. Форумда катнашучылар өчен шулай ук яшьләр маркеты оештырылды. Бирдә алар Чаллы һәм Казан остазларыннан кулдан эшләнгән товарлар сатып ала алдылар. Сатуда шәмнәр, шәмдәлләр, бизәнү әйберләре, акча янчыклары, косметичкалар, пастиллар һәм җиләк-җимеш чипсылары булды. В молодежном форуме решила поучаствовать, потому что детворе нужно доносить информацию, что есть полезные вкусняшки. Хочу, чтобы все-таки это развивалось и распространялось. Форум мирасы Татарстанның 7 районы турында 7 кыска метражлы документаль фильм. Молодежь, которая к нам приезжает, может ознакомиться с разными возможностями, проектами, организациями в республике и в стране, где они также могут самореализоваться. Яшьләр форумы республиканың тагын 3 шәһәрендә узачак. 26 август Түбән Камада, 28 август Чистайда, ул Казанда республика көнендә тәмамланачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Республика халкын ял көннәре көтә. Җомга 30 август Татарстан Республикасы көне. Быел аны 34нче тапкыр билгеләп үтәчәкләр. Чалда барлык 3 районда да халык күңел ачулары узачак. Бу хакта бүген аппарат киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов хәбәр итте. Бәйрәм иртәнге сәгать 10-да башлана. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен нинди чаралар әзерләнә? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез.
Şolda Respublika günün ertengi saat 10'da başlayacaklar. Hasan Tufan prospektinde akvarel külemli şeşek kompozisiyalar ko'rgazmasi bulacak. Şolay bütün Rossiya Xalq san'at hünərləri dekorativ amaliy san'at festivali da planlaştırılgan. Татарстан Республикасы көне күп милләтле Татарстан халкының тынычлык һәм иминлек, бердәмлек символы бәйрәме. Бездә төрле милләттән булган кешеләр дус һәм тату яши. Без республикабызның хезмәт сөючән халкы, тарихы һәм мәдәнияте байлыгы белән хаклы рәвештә горурланабыз. Әшяларны һәм шәһәр кунакларын 13 сәгатьтән майдан җәлеп итәчәк. Төп кичке бүләккә Татарстан һәм Россия эстрадасы йолдызлары Ришат Тухватуллин һәм Элуан артистлары чыгышлары көтелә. Республика көнендә, шәһәр көнемездә салют булырга тиештер инде. Хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре дә игътибарсыз калмаячак. Алар Чаллы мэрен Аль-Мәгъдиевтән бүләкләр алачак. Азык-төлек җыелмаларын инде сугышчыларның якыннарына тарата башладылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы эш атналары телибез. Новое поступление обручальных и помолвочных колец со скидкой до 50% во всех ювелирных магазинах «Изумруд». Подробности у продавцов-консультантов. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота.